Kıymetli dostlar, barысы da turmuştan alıngan әйберләр barысы da bayramımızda әле шулай кызыклы, берсеннән берсе мавыктыргыч мәзәкләр белән бергә үреп барбыз. Хәзер инде көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнә түрендә Ландыш Бабаниязова. Ландыш Бабаниязова. Шулай достlar, bir бабайга 130 яш тулган. Bir төркем журналистлар, телевизионщиклар келгенде бабайдан сұрап алалар екен. Бабай, менә бүген сиңа 130 яш тулды, алга табан инде планнар белән яшисең дигәч, бабай болай дип җавап биргән. Эй балакайларым, планнарым булсын инде, алга таба өйләнергә иде инде исәп, өйләнергә. Соң бабай үзеңә 130 яш тулган һаман өйләнәм дип әйтәсең, нәрсә инде бу дигәннән соң бабай әкрен генә җавабын кайтарган. Балакайларым, өйләнмәс идем дә, әти өйләнергә куша бит дип әйтте.
Endi do'stlar, mana shulay Xudoy bergan motor turmushda qadr-hurmatin bilib yashaylik do'stlar. Bayramimizdan davom etan Ilmir ham Fannur dueti. Qarshi oling'iz. Totar xalq jiri olmag'ashlari birgalab jirlashib o'tirsak do'stlar.